Bismillahirrahmanirrahim. Hörmətli din qardaşlarım, assalamu alaykum və rahmetullahi və barakatuhu. Huzur TV kanalında g'oila dərslərini davam etəmiz. Həm bugün xotin qiz kuyovga chiqqach, qoya bo'lsa da o'zi gina uydan chiqa oladimi, yo'qmi, shu turida сөйләшербез. En birinchidan jamoat islom, musulmonlar. Narsa ul islom? Нәрсәгә ул ислам? Нишләп без мусульманнар? Нишләп Аллаһ субханаһу ва тааля безгә Расулыбызны җибәргән? Нишләп ул безгә Коръән китабын җибәргән? Һәм шушы Коръән китабында Аллаһ субханаһу ва тааля ашыктан-ашык нәрсә ди? Бу дөнья имтихан дөньясы. Ягъни бу дөньяда яшәп без көн сайын Раббыбыз Алла алдында имтихан үтәбез. Әу бишле алабыз, әу икеле алабыз. Ягъни әу савап алабыз, әу гынах алабыз. Һәм Раббыбыз субханаһу ва тааля шулай Коръән китабында ашыктан-ашык нәрсә ди? Истиъаду биллаһи минаш шайтанир раҗим ва хува адуввун мубин. Шайтан ләгънәтуллаһи алейһи турында әйтә, ул сезгә ди ашык душман. Һәм шушы шайтанның аның да бишлеләр бар, аның да икеләр бар. Ләкин ул шайтан өчен бишле, әгәр дә ул безнең гаиләне юкка чыгарыр. Әгәр дә ул халык ара сугышны чыгарачак, менә шушы шайтан өчен бишле. Шуңа күрә ул безгә ашык душман булып, ул безнең гаиләбезне юкка чыгарга тырыша, төрле вәсвәсә итә. Җегетләр хатын-кызлардан шикләнә башлый. Хатын-кызы иреннән шикләнә, бу нишләптер эштә озак йөри, әллә кайларда йөри, кемгә йөри микән дип, төрле вәсвәсә сүзләрен шайтан ләгънәтуллаһи алейһи безнең башларыбызга сала. Шулай муллага да ул килә вәсвәсә итә, гади кешегә, гади строительгә, инженерга, укытучыга, бөтенесенә килеп вәсвәсә итә. Һәм без төрле уйга батабыз. Шуңа күрә җәмәгать, менә ислам шунардан безне саклый торган. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәала кайбер юлларын күрсәткән шушы шайтан кирмәсен өчен. Шулай ук менә динебезне әле начаррак белә торган кешеләр, хәзрәт, нишләп сездә динегездә кыз бала урамга чыкмасын, йөрмәсен? Әйе җәмәгать, Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва салламның хадис шәрифе бар. Кая Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди? Хатын-кызлар турында, кыз балаларыбыз турында. Алар ди, ахшам намазыннан соң үзләре генә урамда йөрмәсен ди. Акшам намазы кашан җәмәгать, кашан кояш баткан, ягъни караңгы вакытта кыз балаларыбыз үзе генә йөрмәсен ди. Җәмәгать, менә яз көне, җәй көне, көз көне, кашан якты, кашан караңгы төшкәч, яшьләр урамда йөри. Әгәр дә без милиция, полиция статистикасын карасак, күпме изнасилование, күпме гынах эшләү һәм башка. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди? Караңгы төшкәч, үзең генә урамда йөрмәди. Ягъни бу бер яктан карасаң ничектер кыса шикелле, икенче яктан җәмәгатүл муслимин динебез саклый. Әйе, ипигә барырга кирәк, әйе, кайдыр барырга кирәк. Аны Алла сакласын, хәтта үзебездә, Татарстаныбызда лифтларда да көчлиләр, башка нәрсәләр дә булганы бар. Әлхәмдүлилләh, тоттылар аларын. Алла Тәала аларга җәзасын бирсен. Ләкин ул булганы хәл. Шуңа күрә дин шушы пычрактан саклый. Әйе, икенче як җәмәгатүл муслимин без үз кызыбызны кияүгә бирдек. Ышанып, кияүне тикшердек, контракт яздык, шартларын куйдык. Менә иң яхшы кияү кызыбызны бирдек. Әйе, кияү көн тыныштә, чөнки гаиләне тәэмин итәргә кирәк, үй булдырырга кирәк, машина алырга кирәк, башка бөтен нәрсәсе Аллаһ Тәала ризык бирсен өчен ул нишли сәбәп кыла, тырыша, эшли. Шунда мәктәпкә барырга кирәк, мәсәлән, балаларын илтергә, мәктәптән алырга кирәк, ипигә барырга кирәк, башка. Шунда җәмәгатүл муслимин Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди? Хатын-кыз ирнең рөхсәттән башка өйдән чыкмасын. Тан кысу, тан ничектер төрле шартларын кую, тан кемдер динебезгә әллә нинди сүзләр әйтергә мөмкин. Ләкин җәмәгать бу шайтанга юл кисә. Ирегезнең вакыты булды да ул обедка өйгә килгән. Өйгә килсә хатын өйдә юк. Кая йөри?
күршегә кергәнме, әллә кайларда йөриме дип шайтан шунда ук вәсвәсә итә. Һәм шушы бәләкәй әйбер аркасында күпме гаиләләр юкка чыккан. Шуңа күрә җәмәгать, хәзер әлхәмдүлилләһ, Аллаһ субханаһу ва тааля безгә төрле мөмкинлекләрен биргән. Хәзер кесә сайын телефон, шунда язып, матурым, тиз ипи битте икән, мин тиз генә ипигә барып кайтыйм әле дип барга, матурым, менә истә тот, рәхим итеп. Улыбызның дәресләре сагат 1дә бетә. Мин көн сайын сагат 1гә аны алырга мәктәпкә барам, ап кайтам. Ягъни ирегезгә хәбәр бирегез. Шайтан хәбәр биргәнчә, шайтан вәсвәсә иткәнчә, сез шушы шайтанга юл ябагыз. Минемчә шундый ирләр юктыр. Юк, өйдә генә утыр. Менә бер кая чыкмыйсың, все, мин сине яптым, бер кая бармыйсың. Бәлки шундый ирләр дә бар, ләкин ул дөрес булмый. Чөнки төрле ширләр бар, әгәр дә без урамга чыкмасак, әгәр дә без кояшны күрмәсәк, чиста һавада йөрмәсәк, Аллаһ Тәала төрле ширләрен дә бирә. Төрле ширләрен дә бирә. Шуңа күрә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шундый сүзе юк, хатыныгызны өйдә генә бикләп тотыгыз дип шундый хадис юк. Әгәр дә бар икән, китерсеннәр, күрсәтсеннәр, шундый хадис юк өйдә генә. Чөнки Айша радиллаһу анха, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хатыны, Хадиша хатыны, җәмәгатул муслимин, алар урамга чыга иделәр. Әйе, Расулыбыз хәбәрдар иде, базарга барган, кайдыр барган, бергә чыга иделәр. Ул бөтенесе булган. Чөнки бу дөнья имтихан дөньясы, шайтан вәсвәсә итә. Ләкин бу ике төрле хадисләр. Иң беренче, әйе, караңгы вакытларында без кызларыбызны саклыйк җәмәгать. Чөнки төрле кешеләр бу дөньяда бар, ширләгән кешеләр дә бар. Аллаһ субханаһу ва тааля шундый хата гынаһлардан үзебезне, балаларыбызны, якыннарыбызны сакласын иде. Икенчедән, җәмәгать, өйдән чыкканда ирләрегезгә хәбәр бирегез. Әйе, әгәр дә ирегез укымады икән, сез җибәрдегез WhatsApp'тан SMS, башка нәрсә, ирегез укымады. Шалтыраттыгыз, алмады, совещаниедә утыра. Сезнең бер нәрсә янмый бит. Ярты сәгатьтән соң ипи алырга чыксагыз, ипи бетми бит. Сугыш башланмый бит. Шуңа күрә, хөрмәтле хатыннар, сез дә сабыр итегез. Кем ул булган, нишләп мин анардан рөхсәт сорарга тиеш? Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм аны әйтми. Расулыбыз әйтә, хәбәре булсын. Ирегез белсен, хатыным анда, хатыным монда. Алла сакласын, төрле шеппе хәлләре булырга мөмкин. Сез аварияларга эләгергә мөмкин, сез башка нәрсәләр. Шунда ул сезне тапсын. Телефоныгыз утырырга мөмкин. Һәм башка шуңа күрә шайтанга юл калдырмагыз. Әгәр дә бушлык, әгәр дә ирегез белми икән, кая хатын йөри, шунда шайтан вәсвәсә итә, шайтан шушы бушлыкны тутыра. Шулай ук, хөрмәтле ирләр, бу сезгә дә, чөнки шушы таякның икенче ягы да бар. Сез дә өйгә кайткач, хатыныгыз белән бергә утырып шәйләр эчеп, ничек көнегез үткән, шул турында да сөйләп бирегез. Матарым, менә бүген совещание булды. Әйе, күрдем, син шалтыраттың, шуңа күрә вакытында ала алмадым, сынрак кына сиңа шалтыраттым. Ягъни сез дә шайтанга урын калдырмагыз. Чөнки хатыныгыз да белмәсә, кая йөрисез, нишлисез, нишләп шәбәсез. Әйе, сезнең сәрләрдә булырга мөмкин. Сез дә бәлки әзрәк акча җыясыз, хатыныгызга берәр бүләк алыр өчен, башка нәрсәләр. Ул да сәр булып калсын. Ләкин әзрәк көнегез турында да хатыныгызга сөйләгез. Чөнки гаилә ул сөйләшү, гаилә ул бергә аралашу, гаилә ул бергә йөрешү, ул гаилә. Сез айрым бер квартир эчендә ике айрым кеше шикелле тормагыз. Гаиләләрегезне саклагыз. Тан бер ягы бар, җәмәгать, безне чакырдылар кунакка, әни-әниләребез, мәдәни чаралар, башка кайдыр чакырганнар. Мәсәлән, иребез ширләгән, хатын кыз үзе барса ярыймы, юкмы? Кайсы хәерлерәк? Бергә бару микән, айрым бару микән? Шунда җәмәгатул муслимин, әлбәттә бергә бару хәерлерәк. Әлбәттә төрле хәлләр булырга мөмкин. Хәтта никахларын укыганда мин әти-әниләргә насихат формасында әйтәм, шушы өйгә звонок булган, карыйсыз да, анда кызыгыз тора. Кияү күренми. Минемчә шунда да хәерлерәк, кызым, ярар, әле вакытыбыз юк, кич белән, кияү белән бергә килерсең дип, бәлки биреп җибәрү дә хәерлерәк. Чөнки бөтен җирдә сез гаилә, сез пар булып йөрсәгез, шул ук төрле спектакльләр булсынмы, төрле кунаклар булсынмы, башка нәрсәләр, төрле чаралар булсынмы, ул
birga bo'lasiz, birga yurasiz. Shulay aytib, shu yo'l bilan siz oilangizni saqlarsiz. Kimdir aytırga mumkin, hazrat, mana nishik ati ani shaqirda, mana ul shirlagan boralmi nishik men o'z ati anima borming. Shaltiratlig'izda anglatыңыз. Ati aningizda aqlli kishi, ati aningiz sizni o'stirgan, sizga qaraganda ko'proq dunyo ko'rgan. Ular shulay ayrimda yurib qaragandir, ular birga yuribda qaragandir. Shunda o'zingiz aningizga shaltiratib, aniyim, biz azrak sinroq kelirmiz. U ertaga kelirmiz. Chunki bunda shunday hal bo'ldi, azrak mana salqin tegan, shirlagan, ton narsa bo'lgan sabablarini anglatыңыз, aytыңыз. Ham aningiz sizni anglar. Hatta aqlli ani o'zi deytir. Yo'q, qizim kerakmi? Kuyov bilan birga kelirsiz. Shuna ko'ra shuni oilani buzmag'iz. Oilani ikkiga bo'lmagiz, ayrim yurmagiz, por bo'lib yuragiz. Rabbimiz subhanahu va taala shu oila darslari osha har bir oilaga do'stlikda, tatuvlikda, por bo'lib, birga bo'lib yasharga nasib qilsin. Rabbimiz Alloh sizdan nindi duolarlar bor, har bir duolaringizga javoblarini bersin. Alloh subhanahu va taala har bir oilaga baxt barakat bersin. Huzur TV kanalida oila darslarini qarang'iz.